Исәнмесез, бу атнада республика нинди вакыйгалар үзәгендә яшәде, аларга белгечләр нинди бәя бирә, алга таба нәрсә көтәсе. ТМВда адымнар вакыты җитте. Хәзер һәммәсен җентекләп карарбыз. Студиядә Сәрия Хәбибуллина, башладык. Госпитальдә 50 пациент, унысы авыр хәлдә. Кислород белән кирәкле бар. Коронавирус бездән ерак диючеләргә табибларның әйтер сүзе бар. Үзе турында гына түгел, башка кеше турында да уйлый белергә тиеш. Президентныкы да. Не было у него никаких симптомов, да? Раз. Коронавируслы яз. Кайсы район механизаторлары карантинда? Быел ничек чәчәчәкләр? Семеналар бар, топливо бар, запчастлар кайткан. Зөләйха күзләрен ача. Фильм тамам, фикер алышу дәвам итә. Килеп чыккан шау-шу турында картинада уйнаучылар ни ди? O zamanası şundi bulgan nişliysen. Ураза. Күмәк тәравихсыз, ифтарсыз, әмма яңа сынаулары белән килде. Онлайн Рамазан нинди була? Ибадат кылыгыз, уразада булыгыз. Туган тел көне. Бар татар дөньясы Тукай телендә сөйләшә, җырлаша һәм аралашачак. Dünyada күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Без инде бер ай коронавирус вакыйгалары шаукымында яшибез. Бу авыру яшькә дә, социаль хәлеңә дә, яшәгән җиреңә дә карап тормый булып чыкты. Моны табиблар әйтә. Бүгенге тапшыруны да без гадәттәге форматтан бераз үзгәртеп, табиб белән әңгәмәдән башларга булдык. Хәзер республиканың йогышлы авырулар хастаханәсе, 7нче хастаханә, РКБда оештырылган госпиталь тәүлек буе дистәләгән пациентны кабул итә. Бүген РКБның баш табибы Рафаэль Шавалиев белән онлайн әңгәмә курдык. Аларда 60 яшьтән өлкән авыр хәлдәге пациентларны дәвалыйлар. Ул бу авыруның никадәр куркыныч булуы турында үз фикерләре белән уртаклашты. Рафаэль Фенлалевич, исәнмесез? РКБның травматология үзәге хәзер госпиталь буларак эшли. Менә сездә бу атнада күпме пациент дәвалана хәзер? Һәр көнне бик күп авырулар килә. Аларга бездән кирәкле диагностик методларны кулланып, без инде тикшерү үткәрәбез. Инде аларның тест буенча, анализлар буенча коронавирус инфекциясе булса, алар бездә дәваланырга кала. Без коронавирус булмаса, алар башка госпитальләргә, башка хастаханәләргә дәвалау өчен күчерелә. Шул режимда без эшлибез. Бүген 50дән артык авыру дәвалана. Бик авыр хәлдә кешеләр бармы? Или төрле хәлдәме? Аларда барсында да пневмония бар. Кызганычка каршы аларның состояниеләре дибез төрлечә. Алар арасында кайсы берсе реанимациядә ята. Где-то шул 10-15 авыру безнең бик авыр хәлдә. Алар инде стабильный, но авыр хәлдә алар. Казанга, Татарстанга ИВЛ аппаратлары кайтырга тиеш. Алар сезгә кайтып җиттеме һәм сез аларны куллана башладыгызмы әле? Бүгенге көндә хәзер кирәкле ИВЛ аппаратлар алар бар. Төрле перераспределение дибез. Кайсы бер хастаханәләр пока катнашмый. Бу өлкәдә алар ярдәм күрсәтергә факат татылган. Шуңа күрә ул хастаханәләрдән ИВЛ аппаратлары башкаларга күчерелеп торыла. Вакытлыча гына. Сез әйтә башладыгыз инде табиблар, президент әйтмешли, алтын бәясенә тиң кешеләр хәзер сезнең шәфкать туташлары табиблар үзләрен ничек саклый? Безнең барлык эшләүче табиблар, шәфкать туташлары, аннары инде дезинфекторлар, алар уку үткән, аларның бөтен территорияларга карата белемнәре бар. Аларга кирәкле саклау шулар, бөтен костюм, күзлекләр, респираторлар бирелә. Без атна саен тест үтәбез. Коронавирус инфекциясына тест үтелә. Рафаэль Фернандович, бу атнада менә 70тән артык бер көнгә бер тәүлеккә авыручылар саны. Сезнең безнең Татарстан халкына, пациентларга әйтер сүзегез, мөрәҗәгатегездә бардыр бу уңайдан. Безнең сүзебез шул, һәрбер үзе турында гына түгел, башка кеше турында да уйлый белергә тиеш. Бер кешенең битарафлыгы икенче бер кешене харап итәргә мөмкин. Сез моның белән килешәсезме? Дөресен генә әйткәндә, коронавирус инфекциясе ул грипп инфекциясына охшаш. Шулай да аның үпкәгә биргән авырулары, каты авырулары кайсы бер кешене инвалид калдыра, кайсы бер кешене ярдәм итмәслек хәлгә китерергә мөмкин. Инде бу кешенең иммунитет ничек булуыннан тора. Рафаэль Фернандович, бик зур рәхмәт сезгә. Үзегездә авырмагыз, пациентларыгызны да тизрәк дәвалап, өйгә кайтарып җибәрегез һәм бүтән килүчеләр булмасын инде бу авыру белән. Рәхмәт. Бу әңгәмәдән соң хәзер илдә республикада ни өчен шундый катлы чаралар күрелүе тагын да аңлашыла кебек. Президент та кат-кат мөрәҗәгать итә. Артистлар, спортчылар өйдә изоляциядә утыра һәм шуңа өндидә. Рөстәм Миннеханов та бу атнада мисаллар белән аңлатуга кереште.
количество инфицированных увеличивается. Мы уже теряем контакт откуда. Огромное количество людей, вахтовиков у нас, вот даже в сельских районах. И вот что такое карантин, да? Он пришел, он вроде бы в карантине, а там семья, да? Значит, она пошла в магазин или там еще кто-то зашел к ним. И все, вот пошло-поехало. Һәм бу мөрәҗәгать юкка түгел. Әгәр дә без өч атна өйдә утырып та көн саен 75, бүгенге кебек 65 очрак теркәлә икән, барыбызны да эшкә чыгарсалар, ничек авырый башлар идек. Гомумән бу атна бернинди дә яхшы яңалык алып килмәде. 7 көн эчендә Россиядә авыручылар саны нәкъ 2 тапкырга артты. Әле бер атна элек 37 мең кеше турында белсәк, бу атна ахырына бу сан нәкъ 2 тапкырланды. Хәер, дәваланып аякка басучылар да илдә 2 тапкырга артты. Гомумән Татарстан бу атнада антирекорд куйды. Узган шимбәдә без 160 коронавируслы пациент турында сүз алып барсак, бүгенге алар 491-гә җитте. Иң күп очраклар көне Россиядә 24 апрель иде, бездә бер юлы 75 очрак 22 апрельдә теркәлде. Бу атнада коронавирус республикада географиясын киңәйтте. Хәзер авыру ачыкланган районнар түгел, ачыкланмаганнарын санап чыгу тизрәк булачак. Хәзер ул исемлектә авыл хуҗалыгы районнары да бар. Бу атнада президент шушы шартларда язгы кыр эшләрен оештыру белән танышу өчен үзе 2 районга чыкты. Быел чәчүгә тәэсир итә торган берничә әйберне билгеләп үтү кирәк. Беренчедән, ул коронавирус шартларында узачак. Икенчедән, иртә килгән язның үзенчәлекләре бар булып чыкты. Bu koronavirusla biraz saklanırız indi. Basuda mindip güne түгел. Zarazı ol, aşaraydı. Яңгыры кары тотынгаш кына эш тукталды. Авыл хезмәтчәннәре җиң сызганып эшкә керешкән иде инде. Монда коронавируска карап торуга вакытлары юк. Президент та кырларга бу атна башында үзе барды. Башлама кертелгән орлык җитәрлек. Менә бу Цельна җәмгыяте амбарлары. Сибирский, Уральский, Немчинка, Москва. Төп юнәлеш орлыкчылык. Ындыр табагының мәйданы 5 гектарга җитә. Үткән елда 19 миллионлык сибана саттык. Бу ел инде 24 миллион саттык, 16 миллион бар. Бүгенге чәчүдә зәй буа азнакай нурлы чүпрәле чиста ялда бара. Язгы кыр эшләренә 11 мең трактор, 6 мең чәчкәч, 5 меңнән артык культиватор чыгачак. Техника әзер, ягылык майлау материаллары, ашламалар бар. Эшләргә кеше генә җитсен. Коронавирус куркыта. Двое вот подтвердились вчера. Вахтовики. Республиканың 6 районында вирус аркасында Балташ, Буа, Зәй, Кукмара, Питрәч, Сабада авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре өйгә җибәрелгән. Иң зур переживание ол мына коронавирус инфекциясына бар итмәс. Бүген семинар бар, топливо бар, запчастлар кайткан. Предприятиеләргә эшне сменалап оештырырга барлык саклык чараларын үтәргә кирәклеген авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә һәр даим искәртеп торалар. Юш басуларга кирип булмый, эш әле тагын бер атнага тоткарланыр мөгаен. Киләсе 7 көндә яңгырлар явачак, аннан югалган вакытны исәпкә алып кыр эшләрен тиз оештырырга туры киләчәк. Ураза вакытында эшләргә тоже бик җиңел түгел. Поэтому какая просьба? Организованно провести вот полевые работы. Бу атнада республикада чигендер чәчә башладылар. Семинарлар кайткан, удобрение кайткан. Былтыр инде без 400 кило исәбеннән керткән, быел 570. Гектар саны кимегәнлектән дә арттырдык удобрениянең количествосын. Гомумән республикада чигендер мәйданнары соңгы 10 елда кимегән, төрле еллар аралыгында берникадәр үсеш күзәтелгән булса да, быел исә кырларга шикәр чигендерен тагын 25%-ка әзрәк чәчәчәкләр. Эш шунда ки, узган елларда аны артык җитештереп, илдә шикәр запаслары чамасыннан артып киткән. Менә бу кадрлар Тәтеш районыннан. Без аларны көз көне төшердек. Икенче тапкыр инде октябрьдә 5 көнгә туктадык, бигән тагын 10 көнгә туктадык. Шәһәр заводы. Шикәр чигендерен үстерү гомумән файдага булмый башлаган иде. Бу профицитның республикада беренче корбаны бар инде. Нарват заводы ябылды. У якта шикәр чигендере бетәчәк. 2 ел тирәсе шикәрнең бәясе бик кимеде. Минсельхоз Россиянең рекомендациялары да безгә булды киметергә майданнарын дип. Шикәр запаслары җитәрлек ди министр, онга да кытлык юк, бәясе дә күтәрелергә тиеш түгел дип тынычландырды Марат Җәббәров. Март ахырында Россиянең он һәм ярма җитештерүче предприятиеләре берлеге он запаслары 2-3 атнага гына җитәрлек, бәя артырга мөмкин дигән иде. Янәсе рубльнең бәясе төшү аркасында аны экспортка җибәрү файдалырак. Запасы муки, они есть. Он запаслары бар. Россиянең авыл хуҗалыгы министрлыгы интервенция фондында эшләтеп җибәрде. Кирәксә, оннан ашлык алырга була. Шул ук вакытта арыш белән проблема бар. Соңгы 10 елда Россиядә аның мәйданнары 10 тапкырга кими. Татарстан буенча карасак, арыш җирләре соңгы 10 елда әзәйгән, быел берникадәр үсеш бар. Марат Җәббәров киләчәктә моңа игътибарны арттырачакбыз ди. Быел гомуми чәчүлек мәйданнары узган елгы күләмдә кала 2 миллион 800 мең гектар. Авыл хуҗалыгы тармагына 15 миллиард күләмендә дәүләт ярдәме биреләчәк.
Язгы кыр эшләренә дип каралган сумма 6 миллиард. Аның күп өлеше хуҗалыкларга барып җиткән инде. Көннәр яхшырып, техниканың кабат кырга чыкканын көтә авыл хезмәтчәннәре. Гөлнас Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бу атнада бөтен дөньяда мөселманнар Рамазан айын башлады. Ул гомергә сынау вакыты булган. Быел исә сынау икеләтә килде. Рамазанны айларның шәрифе диләр. Ул исламдагы ике зур бәйрәмнең берсе Ураза гаете белән тәмамлана. Бу чорда хәтта сугышлар туктап тора торган була. Быел менә аны изоляция шартларында тотарга туры килә. Әмма коронавирус изге айның асылын барыбер үзгәртә алмый. Аның кайбер юла тәртипләре генә башка форматка күчә. Онлайн Рамазан нинди булачак? Без Татарстан мөфтие белән әңгәмә курдык. Камил хәзрәт, хәерле көн. Мөселманнар бу атнада Рамазан айын башлады. Без аны быел беренче тапкыр шундый яңа шартларда каршы алабыз. Тарихта да шундый катлаулы чорлар булганмы? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлбәттә, шундый вакыйгалар булган. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бу дөньядан күчкәч 20 ел узганнан соң ваба хасталыгы, чума пайда булды. Ondan sonra 14-нче гасырда, 18-нче гасырда, ләкин безнең тарихыбызда бу шундый вазгыять беренче тапкыр. Өйдә изоляциядә утырганда ураза тоту кайбер кешегә кыен да булырга мөмкин, көне буе 4 стена арасында. Сез нинди киңәшләр бирәсез? Ураза ул 3 төрле була ала. Беренче мәртәбә ул гади кешеләрнең уразасы, ягъни безнең уразабыз 3 әйбердән баш тарту, тыелу. Ягъни ашау эшедән һәм jinsi yakınlıktan. Bu birinci mertebe bular, ikinci mertebe ul takva ihlaslık kişilerin mertebesi. Ağır bulsa da biz sabır bulurga tiyiş. Mevlana Celaleddin Rumi'nin şunday sözleri var. Ağır dibe aytası, ağır bulurga tiyiş de sınav bulup sanalsın. Камил хәзрәт, быел Рамазан айында күмәк тәравихлар, ифтарлар уздырылмый. Безнең тамашачыларыбыз кызыксына, алардан башка гына Аллаһның ризалыгы ирешерме? Рамазан айында һәр бер изге гамәлебез 700-дан алып, күпкә таптырлана. Mesela gadi kında biz Elif Lam Mim okuduk 30 savap aldık. Ramazan'da okuduk 3000 savap aldık. Yani Ramazan şuluk Ramazan bit. Pandemiya bolsa da, başka bir bolsa da şuluk Ramazan'ga kirəbез. Bilewibezчә, һәр елдагыча Рамазан айына алдан ук әзерлек бара иде инде. Хәзер нинди эшләрне туктатырга туры килде? Формат үзгәрде. Шундый ук әзерлек барды. Безнең вагазларыбыз онлайн форматка, Коръан укуыбыз онлайн форматка күчте. Республика күләм ифтарыбыз да быел иншалла 8-нче ифтарыбыз яңа форматта булачак. Быел без 30 мең кешене ашатырга ниятләнәбез. Ул ничек булачак? Көн саен 1000 кешене ашатып, бу наборлар таратылачак, иләргә таратылачак. Рамазан айын һәр вакыт көтеп алабыз. Быел айруча да дип әйтергә була, бу афәт узар дип өметләнде халык. Бу нисбәттән сезнең фикер, теләкләрегез нинди? Әлбәттә, Ramazan ayı ул мәрхәмәтлелек ayı. İza dakhala Ramazan, Peygamberimiz әйтеп, Ramazan ayı кергәндә футихат абвабул җанна, җәннәт ишекләре ачыла, ва гулликат абвабун ниран, тамуг җәһәннәм ишекләре ябыла, ва сулсилати шаятин һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә. Ягъни бу айда шайтаннар юк, рәхәтләнеп уразабызны тота алабыз. Камил хәзрәт, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Изоляция вакытында зур экранга чыккан Зөләйха күзләрен ача фильмы соңгы 2 атнада тагын бер иң күп фикер алышынган темаларның берсе иде. Ул бер юлы берничә рекорд куйды. Тәүге сериясе иң рейтинглы фильмнар рәтенә керә, елның иң уңышлы 20 сериал арасында беренче урынга чыга. Минемчә, бу картина тагын бер рекорд куйды. Татарстанда иң зур шау-шу яткан фильм буларак. Якташыбыз Гүзәл Яхин әсәренә нигезләнеп төшерелгән кинофильм тамашачыларны икегә бүлде. Кемнәрдер бик мәгънәле тарихи кино дип сокланса, икенчеләр татарларны кыргый итеп күрсәттеләр дип үпкә белдерде. Һәр кемнең әлбәттә үз фикере бар. Без бүген бу бәхәсләргә кушылмабыз. Әлегә күптән көтелгән фильмда уйнаучылар, аны караучылар, федераль дәрәҗәдәге белгечләрнең тәэсирләре белән уртаклашырбыз. Иң аяныч, хисле мизгелләр ничек төшерелгән? Һәммәсен авторлардан сорарбыз. Беренче серияләрдә бу Зөләйханың теле бар микән дип аптырады халык. Без хәзерге чор хатын кызлар өчен бу башка сыймаслык әйбер кебек тоелды. Кайнанасының катгыйлыгы да кемнәргәдер артык иде. Сыерны чабып бетерү гомумән безгә хас түгел дип кырт кисте тамашачы. Әйтерсең, китапны укымаганнарда. Әллә Гүзәл Яхин әсәрендә бу әйберләрне күрми узганнармы? Это все-таки художественное произведение. Бу бит тарихи әсәрдә журналист тикшерүе дә түгел, бу әдәби әсәр. Шуңа күрә монда фантазиягә дә, чын барлыкка да туры килмәгән күренешләргә дә урын бар. Социаль челтәрләрдә кызганычка каршы күпмедер дәрәҗәдә травля дип әйтергә
русчалатып, шундыйга да бурыла башлады. Монысы инде бөтенләй дә күңелсез һәм ямьсез күренеш миңа калса. Татар авторының татар хатыны турындагы әсәре булгангамы, федераль каналга чыгачак фильмны безнең җәмәгатьчелек зур өмет баглап көтте. Шау-шу сәбәбенең берсе шушы иде ахры. Ул көтеп алынган хәмәлгә бердән-бер шундый фильм. Безнең халык турында 100 фильм төшерелсә, яме, мин килешер идем менә бу фикерләр белән. Ләкин бу бит бердән-бер фильм, бердән-бер киң таралган роман. Шуңа күрә бу безнең визитный карточка. Но бит ул кино визитный карточка кебек төшерелмәгән. Ул алар турында гомумән уйламаганнар. Алар шундый бер вакыйганы алганнар, бер заманны, бер гаиләне, менә шул кешеләрне һәм алар ничек шул заманның авырлыкларын кичергәннәр. Әсәрнең үзәгендә татар хатыны Зөләйха образы. Татар әдәбиятында Исхакый әсәрендә бер Зөләйха бар инде. Күрәсең, тамашачы күңелендә бу ике образны бер итеп күрергә тели. Охшашлык таба алмагач, кемнәрдер тәнкыйтькә күчте. Я сейчас за этот сериал получаю такое количество проклятий и такое количество оскорблений в том, что я не люблю свою родину, в том, что я оскверняю память. Сәнгать белгече элек мәдәният министры Михаил Швыдко андый тәнкыйтьчеләргә тарихи чыганакларга мөрәҗәгать итәргә куша. Әйтик, ВКПБның 15-нче съезды материалларын укып карарга. Барысы да Зөләйхага ябырылды. Мин моны аңлый алмыйм. Сериал искиткеч артистлар катнашында төшерелгән. Сурәтләнгәннәр безгә мәктәп эскәмиясеннән үк таныш. Кулаклаштыру турындагы кыргый хакыйкать монда әле күрсәтелеп тә бетмәгән. Ул сериалдагыдан күпкә куркынычрак була. Чөнки сериалны эшләүчеләр аның нык авыр тема икәнлеген аңлый. Фильм кулак дип малын тартып алганнан соң Кырыс Себер тайгасына ташланган төрле милләт кешеләренең яшәү өчен көрәшен сурәтли. Ул чор хакимиятенең асылын ачып сала. Кайбер тамашачылар бу мизгелләрне китапта көчлерәк бирелгән дип саный. Әле дә Гүзәл Яхина язганнар тәэсирендә йөрим. Спектакльдә, фильмда аны уздыра алмыйм. Мин моны меңләгән рус классик әсәрләрендә тәрбияләнгән филолог буларак әйтәм. Роман минем күңелемә үтеп керде. Романның авторы Гүзәл Яхина фильмны мондый ук шау-шу уятачагына әзер булмавын әйтте. Ул әсәрдә әбисенең язмышын сурәтләгән. 16 ел сөргенлектән соң дәванисе өлкәнәеп, белем туплап яхшы итеп, русча сөйләшергә өйрәнеп кайта һәм мондый гаиләләр бихисап. Из Америки прислала женщина сообщение, что Бер көнне Америкадан бер хатын язды. Аның әнисе дә кулак кызы буларак шул Себер якларындагы бер авылда үскән. Видеосын да җибәрде. Теге әби инвалид арбасына утырган хәлдә елый-елый безнең фильмны карый. Менә шушы күренеш бөтен тәнкыйтьләргә җавап бирә дип уйлыйм. Игнатов ролен башкарган Евгений Морозов сериалны елый-елый карадым ди, чөнки кулаклаштыру белән бәйле авырлыклар аның гаиләсенә дә кагылган. Аның үзен бу фильмга иң соңгы итеп раслыйлар. Хаматова, Маковецкий, Мадьянов переселтлар белән уйнавын белгәч сөенүен яшерми. Алар янәшәсендә мин урындык булып уйнарга да әзер идем ди ул. Вот сцена, когда мы въезжаем в Кремль казанский. Казанның Замхарир салкыннарын мәңге онытмам. Атлар белән Кремльдән үткән көнне 30 градус суык иде. Мин юк-юка НКВД пальтосыннан, ул салкыннан боз кебек булды. Ат җылытыр дигән идем, анысы да минем җылыны гына урлады бугай. Әле бит рольне дә уйнарга кирәк. Бөтен уем иреннәр генә калтырамасын дип борчылдым. Ә баржының бату күренешен төшергәндә актерлар аздан гына чулман төбенә китмәгән. Кама уртасында 12 метр тирәнлектә. Режиссер аларны әйбәт уйныйлар дип читтән генә күзәткәндә, Зөләйха белән комендант исән калыр өчен көрәшә. Татарларны яраткан, Татарстандагыдай киң күңеллелекне совет фильмнарында гына күргәнем бар иде ди. Үткәнгә хөрмәт белән каравыбызга, әби-баба рухын шулай кадерләвебезгә рәхмәтен җиткерә. В каком-то смысле зависть немножко берет. Сезнең шундый бердән булуыгыздан көнләшеп тә куям. Шул вакытта татарлар бик ачык, киң күңелле. Казандагы сувенир сатучы кибеттә бер футболка күргән идем. С надписью «Лучше нет подарочка, чем жена татарочка». Дөрес, татар хатын-кызларының күңелен яулау җиңел түгел. Татарларның холкын, гомумән Татарстанны бик яраттым. Зөләйха күзләрен ача дигән сүзләрдә дә актер башка мәгънә күрә. Героиня үзе язмыш сынаулары алдында сыгылмыйча, рухи яктан ныгып кына калмый, башкаларның да күзен ача. Кичә миңа Чикагодан шалтыраттылар. Бер көн алдан Израильдән шалтыраттылар. Алар бер дә менә татар нишләп, начар нишләп шулай дип әйтүче берсе дә булмады. Рәхәтләнеп карыйлар. Әле алар менә урыслар, Гореловлар, Игнатовлар менә нинди кабахәтләр дип сөйлиләр. Нишләп без татарны начар дип әйтәбез. Анда ул хәтле алай түгел. Ул заманасы шундый булган, нишлисең? Фильм тулысынча татар көйләре белән бизәлгән. Монда Татарстан артистлары күпләп уйный. Шәйхулла. Шәйхулла. Шәйхулла.
Сериал бер юлы берничә рекорд куйган. Тәүге сериясе иң югары рейтинглы фильмнар рәтенә керә. Елның иң уңышлы 20 сериалы арасында ул башкаларны зур айырма белән узып, беренче урынга чыккан. Фильмом мне он кажется очень достойным. Рәхимсез караңгы дөнья белән якты төсләр арасында урталык табылган дип уйлыйм. Әйтик, романда тасвирланган сыерны балта белән чабып үтерү, мунчадагы көчле күренешләре фильмда да күрсәтелә. Һәм бу натурализм үзен аклый шушы караңгылыкка капма каршы итеп, лирик җыр яңгырый, лирик кадрлар күрсәтелә. Ә сыер эпизоды өчен актер Рамил Сабитов әле узган адымнарда ук тамашачыдан гафу үтенгән иде. Этой сцены у многих зрителей, возможно, возникнут негативные чувства. Әлеге эпизодны караганнан соң күп тамашачының минем геройга һәм миңа карата тискәре хисләре уянырга мөмкин. Алдан ук шуның өчен гафу үтенәм. Фильмның ахыры китаптагыдан бераз аерыла. Рассамга укыган Юсуф 1960 елларда Казанга кайта. Гаиләсе бар, улына Муртаза дип исем кушкан. Да, Муртаза. Мама зовет бутерброды есть. Идәге картиналарга карасаң, мәчетләр рәсеме, урау юллары аша булса да, Зөләйха да улы янына, туган якка кайта. Рәмзилә Афиятуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Беләсезме, бер нигә карамастан тормыш дәвам итә. Табигатькә яз килә, әнә иртәгә дөньяга Тукай аваз салачак. Татар дөньясы аны барыбер бәйрәм итәчәк. Коронавирусына да карап тормыйча. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов туган тел көне белән котлау юллады. Менә өзүге. Син кирәксә суга бат, я сөткә бат, ит сабыр, күрсәт чыдамлык һәм дә ит гайрәт, сөбәт. Шактый катлаулы хәзерге чорда эпидемия каршы чикләүләр һәм мәкерле вирусны җиңү өчен барган көрәш шартларында без Тукайның халык рухы белән сугарылган сүзләрен үзебезгә үрнәк итеп алабыз, ди президент. Без Тукайлы, димәк, шигырьле халык. Тукай шигырьләреннән сәйләм булып төзелгән флешмоблар Татарстан, Россия континентлар чикләрендә узып, онлайн Тукай бәйрәмен башлады. Тел, иматур тел, әткәмен кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. 26 апрель бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның туган көне. Иртәгә ул аны ялгыз каршылый. Шуңа мәллә моңсуланып та калган кебек. Тукай, 134нче языңны ялгыз каршылармын дип уйлый да алмагансыңдыр. Иртән һәйкәлең янына халык агылыр иде. Тирә-юн чәчәккә күмелер иде. Бүген тынлык. Бәйрәмнең дәвамы монда булачагын бар дөнья халкы белә иде. Бәйрәм бүген дип төрле телләрдә яңгырар иде. Моңлы көйләр, дәртле биюләр, шигырьләрен сөйләрләр иде. Бүген дә укыйлар аларны, тик урамда түгел, безнең күңелләрдә. Үз изоляциядә дә без моңлы халык, Тукайлы халык. Быел Тукайга күңелдән генә мәдхия җырлаячакбыз. Шигърият бәйрәме онлайнга күчте һәм ул күпкә алдан башланды инде. Тукай апуш мин татарча сөйләшәм хэштегы белән интернеттан эзләп карагыз әле. Меңләгән шигъри роликлар табылачак. Мин татарча сөйләшәм акциясе дә онлайн форматка күчә. Һәр теләгән кеше көндезге сәгать 2дә ВКонтакте төркеменнән аны өйдә утырып та карый алачак. Монда Татар дозор квестына нәтиҗә, концерт, әле тяжело с татарским антипремиясе дә тапшырылачак. Кандидатларны антипремияга әйтеп тормыйм, ул безнең һәр вакытта да сер. 15 ел эчендә үзгәрмәгән әйбер, хәзердә үзгәрешсез калды. Бер генә аерма, без аларны чакырып тормыйбыз, онлайн гына кешеләргә белдерәчәкбез. Рәсми сайтларда һәм ВКонтакте, Инстаграм кебек челтәрләрдә татар теле дәүләт теле буларак кулланамы, юкмы? Татар телендә никадәр оператив хәбәрләр тапшырыла, барысы да булар җентекле тикшерелде. Родные рифмы хэштеги белән чыккан флешмобта 1000нән артык катнашучы туплады инде. Шигырьне бу атнада Камал театры баш режиссеры Фәрит Бикшантаев, блогер Илназ Габидуллин, Дәүләт думасы депутаты Ольга Павлова да укыды. Будьте первыми, кем бы вы ни были.
из песен лучшими песнями, из книг настоящими книгами. Кемдер шигырь дип тә тормый, көй дип тә изоляция хэштеги белән Тукай сүрәтләренә чын барлыкны яраклаштыра. Язучылар берлеге дә читтә калмый, күзгә-күз очрашып булмагач, иртәгә интернетта очрашырга уйлыйлар. Аларга кушылып, Тукай шигырьләрен башка төбәкләрдә яңгыратачаклар. Чувашия, Төркия, Азербайҗан, Үзбәкстан әле бу башы гына. Ә менә Шаян ТВ каналы көнен көтми, туган көнгә алдан әзерләнә. И туган тел, и матур тел, әткәмен кемнең теле. Аларга Илшат Әминов та кушыла. И туган тел, синдә булган иңелек кылган догам, ярлыка кал дип үзем һәм әткәм әнкәмне Ходам. Чит төбәк, чит илләрдә гомер итүче татарлар да бу көннәрдә Тукайны искә ала. Ә менә монда шигырьдән тулы бер спектакль куйганнар. Голияны пешән белән сылый, кәҗәнгә рәхмәт әйтә, сакалын селкетә. Иң дәрәҗәле бүләкләрнең берсе Тукай премиясе. Быел аны елдагыча тантаналы рәвештә бирү булмаячак. Коронавирус бит. Яңа гасыр каналында көндезге 12дә сәгать ярымлык концертта җиңүчеләрне игълан итү планлаштырыла. Премияне аларга 30 августта тапшырачаклар. Тапшыруда сөйкле шагыйребезнең аның исемендәге премия лауреатларының җырлары, шигырьләре яңгыраячак һәм Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясының быелгы лауреатлары аталачак. Быел 15 номинант араларында язучылар да Лерон Хамидуллин, Шахинур Мустафин, җырчылар да Идрис Газиев, галимнәр дә бар. Әле алай гына да түгел. Премиягә 4 кешедән торган иҗади төркем дә дәгъва кыла. Алар Резидә Әхиярованың Сөембикә операсын сәхнәләштергән. Без дә кушылдык бу шигъри флешмобка. Сәбәбе дә бар – бәйрәм. Бар күңеллелек дөньяда, бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бер мөкаддәс хис белән һәр кеше хайран бүген. Җырлый сазым да минем, бәйрәм көен, бәйрәм. Арттыра күрдем кояш гадәттәгедән балкуын. Ул киенгәндер дидем, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Хис итеп һәр җирдә бер төрле хуш ислам куын. Исле май сөрткән икән дөнья дидем, бәйрәм бүген. Яр башыннан тыңладым мин бер суның дулкыннарын. Сөйләшәләр үзара. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Тыңладым әкрен генә искәндә бәйрәм көн җилен. Анысы да сөйли тагын. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Алия Хайретдинова, Александр Вольнов, Яңа гасыр каналы. Адымнар бу атнаны шулай тәмамлый. Өйдә торыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бер атнадан барыбыз да исән-имин очрашыйк.